Быйыл Муса Жәлилнең тууына 115 ел тулды. Юбилей йылы уңайыннан калеп җыйыны Муса Жәлил иҗатына яңаша якын килергә булган. Алар Муса Моабит милли каһарман турында документаль спектакль эшләгән. Спектакль 10 май көнне Кариев театрында күрсәтелә. Шул уңайдан Бөек Ватан сугышы музеенда матбугат очрашуы узды. Тулырак хәбәрчеләребез репортажында. Муса Жәлилнең шигырьләренә шактый җырлар язылган булса да, әлеге спектакльдә шагыйрьнең Яулык һәм Төрмәдә төш дигән шигырьләренә яшь композитор Миләүшә Хәйруллина яңа көйләр дә иҗат иткән. Алар Муса Жәлил иҗатына яңа сулыш кертәчәк. Шулай ук спектакльдә шагыйрьнең әнисе Рәхимә Жәлилованың балаларына багышлап язылган мөнәҗәте бишек җыры форматында яңгыраш ала. Бөек Ватан сугышы белән бәйле безнең каһарманнар белән бәйле тарихны монда килеп күрергә, белергә тиешләр. Без үзебездә күргәзмәләр эшлибез, спектакльләр алдыннан яки ниндидер чаралар алдыннан музейга безнең артистларыбыз, ягъни шундый матур иҗади бер энергия алмашы бара. Спектакльнең режиссеры Алексей Шитиков белдерүенчә, геройның милләте юк, аның язмышын, батырлыгын музыка, бию, шигърият аша башкалар белән уртаклашу. Һәр яңа проект, яңа спектакль, бу яңа команда, яңа кешеләр, минем өчен монда яңа тема. Тамашадагы балачак, мәхәббәт, язмыш, үлем, булар барысы һәммәбезгә дә таныш. Жәлил белән гади кеше буларак танышу яшь буын өчен аеруча мөһим. Аның турында ничектер спектакльгә әзерләнгән вакытта шундый кызык материаллар таптык. Аның туганнары, дуслары аның нинди булганын сөйлиләр. Ул иртән зарядка ясый торган булган, йөгерә торган булган, кыш көне бетмәй янтан калып, инде лыжда шуа торган булган, шундый ничектер бик күтәрелгән шәхес безнең кебек булган бит, ул да бит шулай бу җирдә, бу шәһәрдә йөргән дип уйлыйсың да, ничектер күңелле булып китә. Җиңү көнен искә алган көннәрдә без каһарманлыкның нинди бәрабәргә яуланганын онытмасак иде. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.